Йөрәк сәламәтлеге турында әңгәмәлешергә исәп, Өфөнең 17-нче кала клиник дәваханаһының кабул итү диагностик бүлеге мөдире, беренче категориялы кардиолог Динара Нотфуллинаны сәламләйбез. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Турайфер студияһына килгәнегез өчен һезгә зур рәхмәт һәм әңгәмәне башлаганда кисә күп мөселман кардәшләр ураза тота башланы һәм касандыр йөрәк сирдәре менән авырган кешеләргә ураза тотырга яраймы? Ураза тотырга хроник авырулар һәм авыруларның обострение булганда тотырга ярамай. Мына ишемическая болезнь сердца, гипертония һәм шәкәр диабеты менән авыргандарга тотырга ярамай. Һуңгы осорда йөрәк менән бәйле халыкта ниндәй һораулар борсой, ниндәй сирдәр яшайды? Әлеге вакытта гипертония, ишемическая болезнь сердца, стенокардия, шундай аритмия һораулары борсой һәм даруларны нисек эсергә, көндә эсергәме, әллә һәйбәтләнгәс ташларгамы, шундай һораулар борсой. Динара, бу авырулар нимәнән барлыкка килә? Йөрәк сирдәре ул дөрес тукланмау, әз хәрәкәт итү, стресстар күп кисереү, йокыны тулыһынса йокламау, авыр эштәр, нык авыр күтәреү. Мына бездә мәсәлән пациенттар булды. Бер грузовикты кирбестән бушату һәм күп авыр, физически авыр эштәр эшләп, шулай итеп безгә инфаркт менән поступать иткән яшь кенә егетләр булды. Яшькә караганда ничә яшьтән һезгә мөрәҗәгать итә башлайлар? Йөрәк кардиологтар 40 яшьтән һуң елна бер тапкыр күренеп торырга кирәк. Әллә берәй авыру таптылар икән, елна 2 тапкыр кардиологка яки участковый терапевтка күренеп торырга кирәк. Балаларның авыру статистикаһына караганда унда хәл нисек? Балаларның тоже авырулары бар. Шуга һәр беренче симптом булган икән, сразу же ата-әсәләргә әйтәбез инде, балаларны карап, сразу врачтарга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Йөрәк кыса симптомдарға келгәндә, мына йөрәк кыса дигәндә ишетәбез. Ысынлап та ул кысамы һәм ни сәбәпле ул? Йөрәк мына бөтә халыкка әйткем килә инде. Йөрәк безнең мына шуннан түштән янып авырта. Янып или давить итеп дип әйтәләр, шуннан түштән янып авырта. Һәм шул симптомдар була икән, это инфаркт булырга мөмкин, сразу больницага тиз ярдәм сакырырга яки кардиологка, терапевтка мөрәҗәгать итәргә кирәк. 1 сәгать или 1 көн түзеп йөрергә ярамай, чөнки уның адагы куркыныс булырга мөмкин. Шуннан һуң әйткем килә инде, давление, баш авырты, баш әйләнә икән, давлениены өйдә күбе үлчәмәй бит инде. Тонометрдар юк өйдә, шуга күрә баш авыртып йөри икән, әйләнә икән. Тоже терапевттар һәрбер участкалы бар, терапевтка мөрәҗәгать итеп, дарулар подобрать итеп, кирәк булһа больницага ятып, тикшеренеп, даруларны подбирать итеп, эсергә мөрәҗәгать итәм. Бына күп кенә кешеләр остеохондроз менән йөрәк авыртуын бутайдар. Ул бит кабырганың араһында нерв кысылуы дигәндә аңлатайм. Бына ошо соракта нимә эшләргә кешегә? Мин үләм, минем йөрәгем авырта дип башлыйлар. Яшьтәр, күп кенә яшьтәр безгә мөрәҗәгать итәләр. Йөрәк ул янып 5 минут, 3 минут авырта. Остеохондроз или урысча әйткәндә межреберная невралгия ул колоть итеп авырта. Ошай нәйтеп кенә. Шуга күрә буны нисек нитергә? Терапевтка или кардиологка мөрәҗәгать итеп, ЭКГ снимать итеп, әлбиттә ЭКГ күрһәтә инде. Шуга үзе генә өйдә генә түзеп ятмас кирәк. Бары больницага ЭКГ үткәреп, шуннан һуң гына белеп, бу остеохондрозмы или йөрәк микән, шуны белер кирәк. Чөнки хәзер мына 32 яшьтә, һуңгы тапкыр 46 яшьтә яшьтәр инфаркт сиремен безгә поступать иттеләр. Без мына һуңгы дежурствола
46 яшьлек түнге икеле машинаһын этеп авыр күтәреп нәйтеп поступать итте менә яңарак. Шуннан соң 1 сәгатьтә үтмәне, 32 яшьлек кенә яшь кенә егет поступать итте, настоящий ЭКГ, инфаркт, йөрәге авырта. Без аптырап, менә шайтып аптырайбыз инде шуга менә. Шуга не булһа яшая инде һуңгы осорда. Менә бит Ильяс хәзер менә модный авыру дип әйтһәк, дөрес булыр микән, юк микән? Паническая атака һәм шул вакытта йөрәк епелдәй башлый. Менә ошо осракта кешегә ни эшләргә? Менә хәзер безнең стресстар күп кисерләр бит инде. Кешеләр стресс, шуннан соң эшләре авыррак булырга мөмкин. Һәм кешеләр переживать итәләр. Шуга шул йөрәк тибеп, ул мөмкин давлениелы күтәрелергә мөмкин. Шуга әлбиттә кабатлап әйтәм инде, терапевтка барып, һәрбер кешегә индивидуальный үзенең лечениеһе була. Шуга һәрбер кешегә үзенә хәзер эфирда әйтә алмыйм. Йөрәк авыруын дауалаганда, әлеге вакыттагы даруларга карагандагы совет усурында сыккан дарулар күпкә файдалырак дип дигән фаразлар йөрә инде. Шулай ук та ситилле даруларына караганда үзебезнең Рәсәйдәге яхшырак дидер. Кемдер икенчеләй әйтә. Менә кардиолог буларак әйтегез әле, кайдан дарулар алһаң яхшырак була? Файда кай дарудан? Хәзерге вакытта йөрәк авыруларын без клиник рекомендация буенча лечить итәбез. Шуга күрә ситил даруларымы или безнең даруларымы, ул айырма юк. Айырма шунда, ул безнең дарулар арзанырак. Шуга күрә әйткем килә, безнең дарулар арзанырак һәм аның айырмаһы нык зур түгел. Шуга менә табиб нинди кушкан, нинди дарулар кушкан, һәрбер кешегә без индивидуально карап подбирать итәбез, шул даруларны эсергә мөрәҗәгать итәбез. Абна спорт темаһына күз һалганда, сәламәтлек булыр өчен спорт менән шөгыльләнергә кирәк дидер. Һез менә кардиолог һәммәк нимә әйтә алаһыгыз? Йөрәк менән тирләгән кешеләргә нык зур физик күнекмәләр эшләргә ярамай. Йияү йөрү, велосипедта йөрү, саф һавала йияү или тиз атлау, мөрәҗәгать итәбез, плавание, бассейн рекомендация йөзү. Шулай ук та кире Рамаданга кире кайтайык, ифтар, кеше урада тота. Ошо вакытта асынап та кешенең йөрәк авырта икән, ул кардиолог кылыр, каралып та, әмма ләкин урада тотырга теләге бар. Ошо осорда уга үз һаулыгын кайгыртырга кирәк микән? Әллә урада тоту мөмкинлекләре бармы йөрәк авырта? Әлбиттә, үз һаулыгын кайгыртырга кирәк. Чөнки көне буе асыгып йөрүп, кискеһен күп итеп ашарга ярамай. Чөнки авыз асканда ул күп итеп жирный ит ашай бит, майлы ризыктар ашай, тозлы ризыктар ашай. Ул нык бик нагрузка була организмга. Шуга күрә кемнең давление, стенокардия или моны операция үткәргәндәр, стентирование, шунтирование дигән шәкәр диабеты особенно шул авырулар бар икән, үзегезнең һаулыгыгызны карап кына без хаклап урадап торга ярамай дип әйтәбез. Динара, шулай ук та телевизор караучыларның хәтеренә төшереп үтәйек. Әгәр дә улар мәсәлән белмәй икән, үзләрендә авырулар бар икән, бахаттым һиделмәне урада тота баштаның да йөрәк тибә баштаны, туш кадара баштаны, менә әйттегез бит инде, эсе булып китте, һыга һәм башкалар. Уларга нимә эшләргә, кайда мөрәҗәгать итәргә? Беренче тиз ярдәм сакыртырга кирәк. Әйтеп үткәм килә, 1 сәгатьтә, 1 суткала түзергә ярамай. Тиз ярдәм сакырырга иң беренче һәм үзенең терапевтына барырга кирәк. Записаться итеп түгел, булай мөрәҗәгать итеп барырга кирәк. Тураннан-тура барырга кирәк поликлиникага. Һәм менә шунда йөрәк сирдәре булмаһын өчен ниндәй профилактик саралар үткәрергә кирәк кешегә? Иң беренче әйтеп үткәм килә, бына әсә кеше баланы бәләкәйдән карап кына үстерә бит инде. Шул бала үсеп киткәч, үзенең организмына
әлен эшләп насыррак карай башлай. Шуңа күрә мин әйткем килә, ошо әсәнең үстергән бәпәйнең хезмәтен олы кеше үзенең организмына игътибарлы караһын инде. Үзенең организмын карап, сразу же мөрәҗәгать итеп больницага яткас, мына табиптар аяққа бастыра бит инде. Шул аяққа бастыргас, шул даруларны эсеп өйдә бөтә рекомендацияләрне үтәһен дип әйтәбез инде. Табиптарның мына әсәнең кадерен, ошо гомумән халыктың кадерен белһендәрен дип әйткем килә. Үҙебеҙҙең дә йөрәктә шул бала шикелле генә итеп ҡарап берек һәм һау сәләмәт булайыҡ. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, беҙҙең менән Тур эфир студияһында Динара Нотфуллина булды.